Юл хәрәкәте милләге оешмасының бүлек җитәкчесе Алсу Сиддыкова мәгариф оешмалары белән үткәрелгән чаралар турында сөйләде. Юл хәрәкәте милләге буенча кагыйдәләр балаларга уен форматында җиткерелә. Балалар бәйгеләрдә кагыйдәләрне ни дәрәҗәдә үзләштерүен күрсәтә. Нәниләр белән бергә тәрбиячеләр үзләре дә көч сынаша. Районда 3 айда бер юл транспорт фаҗигасы теркәлгән, нәтиҗәдә бер кеше тән җәрәхәтләре алган. Кагыйдәләрне бозу сәбәпле техникага зыян килүнең 50 очрагы ачыкланган. Юл транспорт фаҗигаләренең төп сәбәбе тизлекне дөрес сайламау, юл киселешендә юл бирү билгесенә туктамау, артка чигенгәндә игътибар җитмәү белән бәйле, ди районның даи җитәкчесе Феликс Магданов. 2023 елда шушы 3 айында эшкән килеш руль бәйдер иткән 13 кеше тоткарланды. Аларга беркетмәләр төзелде. Шуның берсе хатын-кыз. Бу көндә төрле тән җәрәхәт алган бер юл транспорт һәлакәте теркәлде. Мария Республикасы кешесе Каршы полосага чыгып, Лада Гранта машинасына бәрелде. Һәм Мария кеше 21:12 машинасының пассажиры авыр тән җәрәхәт алды. Мөслим авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Марат Бәйрханов та чыгыш ясады. Ул юл хәрәкәте милләген тәэмин итү максатында район үзәгендә башкарылган эшләр белән таныштырды. Җәяүлеләргә, велосипед кешеләргә, балалар басып тәрбияләүче әниләргә уңайлы булсын өчен 10 урында тротуарлар түбәнәйтелде. Бу эшләрне Пушкин Гагарин 2нче әйләнү юлында Банковский колхозный перекрестигендә мост оешмасы эшләре башкарды. Комиссия утырышында катнашучылар бу юнәлештә дә тәкъдимнәрен җиткерде. Тукай һәм Пушкин урамнары киселешенә су агу өчен җайланма куярга, Тукай белән колхоз урамнары киселешенә җәяүлеләр кишүе ясарга кирәк. Район үзәгендәге Миләшкәй балалар бакчасы һәм гимназия янына туктап тору тыела билгесен куярга тәкъдим ителде. Кызганычка каршы водительләребезнең культуралары бүгенге вакытта правила дорожного движения соблюдать etmiyorlar. Сәхи каршыларында, мәктәпләр башында балаларга уступать etmiyorlar. Шуңа күрә безнең яктан инде эшләшкән нәтиҗәне безнең үчен комиссияда карарга тиеш бөтен проблемаларны. Юл хәрәкәте милләге һәрберебезгә бәйле, таләпләрне һәркем төгәл үтәгәндә юл фаҗигаләре дә булмый, кеше гомерләре дә өзелми. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.